Исәнмесез, Дөнья студиясен әзерләгән тапшыруны караучы хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген бездә кунак бар. Кунагыбыз, Татарстанның халык артисты, легендар җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева. Хәерле көн, Хәмдүнә апа! Хәерле көн! Менә эшен тыгыз, концертка әзерләнәсен, яңа җырлар өйрәнәсен. Безнең чакыруны кабул итеп, студиябезгә кунакка килгән өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә! Үзегезгә дә зур рәхмәт. Хәмдүнә апай, менә мин сине якын итеп Хәмдүнә апай дип эндәшәм, чөнки мин сине бик озак еллар инде беләм һәм һәрвакыт аралашып яшибез. Синең иҗатын менә татар җыр сәнгатен өйрәнүчеләр өчен бик кызык, бик бай материал. Менә шушы тарих белән, җыр тарихы белән кызыксынган кешеләр һәрберсе карап чыксыннар иде шул тарихны дигән теләктә торам мин. Репертуарыгыз бай, менә бер көнне сөйләшкәндә 700 дән артык җырым бар дидегез. Менә шуларның һәрберсе истәме? Һәрберсе истә, кайсы берсе менә җырчылар җырлый. Кайчандыр җырлаган җырларымны җырлый. Каян ишеттем икән бу җырны дип баш вата торгач, үзем җырлаган булып чыгам. Искә төшә. Искә төшә, әйе. Аның күбесе радиога язылмыйча калды инде. Шул вакытында җырланган да калган инде. Ну, халык җырларын беркайчан да төшергәнем юк репертуардан. Хәмдүнә апай, мин аны нишләп язылмаганын да беләм. Сез беркайчан да фонограмма белән җырламыйсыз чөнки. Сез һәрвакыт тере тавыш белән җырлыйсыз, шуңа күрә җырлыйсыз, җырлыйсыз да, ул җыр туктап тора, яздыртырмын да әле дип калдырасыз да, шул көеш калып тора. Шуннан соң гына искә төшә, шулай бит инде? Әйе. Бу әле дә шулай, менә яңа җырларыгызны сорыйлар, кая бар икән, ичмасам интернетта юк бит, диләр. Чөнки аның язмасы юк, сез аны тере тавыш белән җырлыйсыз. Менә үземә сүз бирдем, бу ноябрь ахырларына, декабрь башларына бөтен җырларымны җыйнап, диск чыгарырга димен. Минем утыздан артык кына бер кеше җырламаган халык җырлары чыгардым бит әле. Әле шактый гына архивымда, үземнең архивымда бөтенләй белән кеше җырламаган халык җырлары әле дә бар. Шуларны эшлисе бар, эш күп әле. Хәмдүнә апа, менә татар халык җырларына игътибар каян килә ул? Татар халык җырларын белмәсәң, җырлау, минемчә, җырлап булмыйдыр дип уйлыйм. Үзеңнең, ул бит инде фольклор, халык җырлары бөтен җырларның нигезе булып тора. Әлбәттә. Бу инде минем әткәй бик каты җырлыйдыр и бит. Әнкәй дә җырчы, безнең нәсел гомумән җырчы нәсел. Шуңарга күрә бу балачактан ана сөте белән кергәндер дип уйлыйм. Шулайдыр инде. Чөнки җомга җырын менә халыкка чыгарып, иң беренче сезнең тарафтан ишетелде бит инде ул эстрада сәхнәсендә дип әйтик, халык җырын эстрадача җырлау дип әйтик микән, аны хәтта бәләкәй балалар да яратып тыңлый торган җырга әверелде ул, әй бит. Тагын шуңа игътибар итәсем килә, менә татар халык җырлары безнең бит инде ул сузып җырлый торган, теге минор, мажор бар дип сөйләшәбез бит инде, һәрвакыт теге моңсу җырлар дип әйтәбез. Ләкин сез менә сәхнәгә халкыбызның шаян җырлары бар икәнен дә күрсәтә алдыгыз. Безнең халык гел җылап-сыкрап кына яшәмәгән, шаяра да белгән икән. Менә Картоф, Ашхабад, аннан соң Җомга, Галигә барам әле, болар бит инде халык җырлары һәм алар теге Тиз ритмда башкарыла торган җырлар бит инде. Әйе. Әле соңгы вакытта мин Безнең дуслар марилар дигән җыр эшләдем. Ә мин бит күрше авылда безнең мари халкы. Шулар белән аралашып яшәдем. Яшь вакытта җырлый торган җырларымны оештырып, Безнең дуслар марилар дигән җырны чыгардым әле мин. Ул да бит фольклор. Ул фольклор, сүз дә юк. Фольклор. Фольклорны, халык җырын белми торып, менә бүгенгесе көндә йолдыз да йолдыз диләр, ни көе юк җырларының. Ни сүзләрнең мәгънәсен бик аңлап бетермиләр. Хатын-кызлар җырлый торган сүзләрне ир кешеләр җырлый, ир кеше җырлый торган сүзләрне хатын-кызлар җырлый. Менә шушы логика дигән нәрсә булырга тиеш бит. Шуны белергә тиешләр. Урысча әйтсәк, искаженный җырлар халыкка барып җитәргә тиеш түгел. Әгәр халык җырын аласың икән, аны менә ничек халыкта сакланган, шул килеш җиткерергә кирәк. Әлбәттә. Әгәр дә инде үзеңне үзең теге сәнгатькә баглыйсың икән, яшәешеңне сәнгатьтә дөрес итеп, менә үзебезнең сәнгатьне күрсәтә белергә тырышырга кирәк. Әлбәттә, мин дә бөтенесен биреп бетерә алмыймдыр. Бөтенесен дә белеп бетереп булмый, абсолютно кешеләр юк. Шулай да кулымнан килгәнчә халык җырларын халыкка элек менә ничек җырланган, шул беренче мәртәбә халыкта җырланган килеш җиткерергә тырышам. Хәмдүнә апа, менә шул урында бүленеп, сезнең юбилейга багышланган концертыгыздан бер өзек карап, бер матур җырыгызны тыңлап китик, аннан сөйләшүне дәвам итәрбез. Әйбәт димен, кемдер хәл сораса, Өйрәнмәгән мескен булырга. Тешне кысып түзгән чакларда да Сер бирмәдем гомер юлымда. Җан елаган чаклар аз булмады. Рәнҗеттеләр кайчак урынсыз. Авыз тулы канны йотып куйдым. Түзем булдым, булдым карусыз. Җан елаган чаклар аз булмады. Рәнҗеттеләр кайчак урынсыз. Авыз тулы канны йотып куйдым. Түзем булдым, булдым карусыз. Әйбәт димен, әйбәт булмаса да. Кемнең хәле кирәк, кемнәргә? Замананың бүген аңлашылмый. Асты өскә килгән мәлләре. Упкын кебек заман бөтерелә. Дөнья кайный, илләр таркала. Замананың ашкын тизлегенә иярәлми дигән чайкала. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның халык артисты, легендар җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева. Әле генә матур җыр тыңлап киттек, Хәмдүнә апай, менә үзәккә өздерә торган итеп җырлыйсыз. Менә бу җырга, моңга мәхәббәт туган яктан, туган авылдан да бирелгәндер. Авылыгыз, Башкортстан ягында туып үскән туган авылыгыз Котлыяр белән дә таныштырып китегез әле. Безнең Котлыяр авылы башкорт җирендә Котлыяр дигән кеше, әткәй сөйләве буенча беләм, шундый землямир булган, удмурт кешесе. Ул килеп җир бүлеп биргән. Безнең ата-бабаларыбыз менә Иван патша Казан ханлыгын килеп баскач, кешеләрне чукындыра башлый бит. Шул чукынудан качып киткән нәсел безнең. Шулар инде. Кайсы яктан качып киткән инде болар? Менә безнең нидә урындагы диалектлар иш дигән диалектлар бар. Әтнә белән Арча тирәсендә сөйләнә торган сөйләм бездә. Безнең бәлкем туганнардадыр әле. Әйе, менә шул яктан күчмәделәр микән дип үзем фикерлим. Ата-бабаларым, күрәсең, ул хәлле кешеләр булган, ул күчеп китәрлек булгач. Мин үземне, ни, әткәй сөйлидер инде, Казан ягыннан, Татарстаннан дип сөйләмидер, Казан җирлегеннән килгән халык дип сөйлидер иде безнең әткәй. Мин шуңа күрә үземне Казан җирлегеннән чыккан нәсел дип йөртәм. Туган нигез сакланамы авылда? Саклана. Менә Сеңелкәшкә йорт тергезеп бирдем. Сеңелкәшем авылдан киткәне юк дип әйтергә була. Кышкылыкка гына Благовещен шәһәренә килә, Уфа янындагы. Өйне әткәйнең васыяте, әнкәйнең васыяте буенча үзегез исән вакытта йорт җимерелеп ятмасын дигән васыять алдык без. Шуңа күрә кулдан килгәнчә тырыштырып, төзекләндереп торабыз. Нигезен саклыйсыз. Әйе, әйе. Хәмдүнә апа, менә хәзер яңадан татар җыр эстрадага әйләнеп кайтсак, менә бүгенге эстрада сәнгатенә син ничек бәя бирер идең, синең моңа хокукың бар. Син инде татар җыр сәнгатенә 40 елдан артык хезмәт итә торган җырчы, Татарстанның халык артисты. Инде Хәмдүнә Тимергалиева дип әйтешкә, сиңа җырламасаң да була торгандыр, сәхнәгә чыгып керергә генә. Чөнки сине игълан итешкә халык басып кул чаба, әле синең җырың башланганчы ук. Әйе. Синең моңа хокукың бар. Минем бик хәтерем кала, менә концертларга бит инде Җырчыларны сөеп, юк акчасын бар итеп концертларга йөргән безнең халык бар бит инде. Шуларга фонограммага чыгып авыз ачкан җырчыларны мин өнәмим. Бу бит инде хыянәт. Тормышта ике килеп яшәмисең, булган гомереңдә Булган тавышың белән халыкка хезмәт итәргә кирәк. Әгәр син шул профессияне алгансың икән. Шул миссияң шул булса дигән. Әйе, шул миссиянең алгансың икән, шунда син турылыклы булып калырга тиешсең. Гомумән, мин микрофонга авыз ачып торган җырчыларны өнәмим. Гомерем буена микрофонга авыз ачып тормадым. Безнең заманда андый нәрсә булмады бит. Ул менә соңгы бер 20 еллар эчендә килеп чыкты теге аккомпанементны язу, Фонограммага авыз ачу соңгы вакытларда бер 20 ел эчендә килеп чыкты ул. Аныңча андый нәрсә булмады бит безнең. Менә Концерт программамда көненә икешәр сеанс та эшләгән вакытлар булды. Һәрбер концертта 25-әр җыр җырлыйдыр идем мин. Менә җырланган бит. Баянга бит әле ул, әйе. Баянга да, ана кире теге Синтезатор. Эстрадный җырга да мин гомер буе яхшы музыкантлар белән эшләдем. Вадим Усманов минем музыка, музыкальный Борис дигән адәм бар иде, ул инде вафат булды. Яхшы баянчылар белән эшләдем. Ирек Галимов, Фәрит Хатыйпов белән. Фәрит Хатыйпов берничә җырлаган җырчым. Аның җырларын бик күп җырладым. Фәрит Хатыйповның җырлары, менә әйтик, Һаман яратам дигән җырын гына Илһам абый яшь вакытта җырлый башлаган иде, бүген дә актуаль. Актуаль, әйе. Әйе, актуаль. Аннан Альфред Якшимбетов. Соңгы вакытта бик яратам Илфат Шәеховның уйнаганын ул Салават группасында. Матур баянчылар бар бүгенгесе көнне. Җырларлык. Әйе. Кушылып җырларлык баянчылар. Кушылып җырларлык баянчылар бар әле. Но әз калдылар алар. Бөтен баян тарткан кеше бит әле ул уйный дигән сүз түгел. Әлбәттә. Уйнаучының уйнаучысы була. Уйнаучылар әле, Ходайга шөкер, барлар. Хәмдүнә апай, менә бер көнне бергә очраштык, җырладыгыз Ринат Вәлиев һәм Айнур Моратов. Рәхәтләнеп җырладың бит, әй бит. Әйе, искиткеч матур баянчылар. Әйе, рәхәтләнеп уйныйлар. Менә. Җырларга, рәхәтләнеп җырларга була. Рәхәтләнеп җырларга була, алар виртуоз. Хәмдүнә апай, менә сиңа әйткәннәр бармы, синең энергетикаң шундый көчле. Син залга чыгып басышка, залны бергә җыеп аласың, бер йодрык итеп. Менә студиядә утырасың, синең белән рәхәтләнеп сөйләшеп утырырга була. Ул бөтен кешедә була торган әйбер түгел бит. Бу Ходай тарафыннан бирелгән, сиңа бирелгән бер байлыктыр инде, мөгаен. Энергетика булып, халыкны бергә туплап тора алу. Шулайдыр инде, менә әйбәт җырлыйсың дип әйтәләр. Мин әйбәт җырлаганымны үзем белмим. Ничек бармын, чыгам да шулай җырлыйм инде. Әйе, сокланырлык, сөбханалла, күз генә тимәсен. Иң мөһиме, күз тимәсен, әле җырларга да җырларга язсын, озак итеп, матур итеп. Менә Халык ярата торган җырчы булып озак яшәргә язсын. Амин. Хәмдүн апай, тагын бер ни, бит инде җырчы кеше гастрольдә дә еш йөрәлә, ләкин бит аның шәхси тормышы да була. Менә җәй көне ничә тапкыр шалтыратсын да, син бакчада буласың. Сабантуйлардан тыш инде бу. Бакчада ниләр белән шөгыльләнәсең? Бакчада кеше утыртканнарны утыртам. Кишерен, суганын, помидорын, кыярын, бөтен, бөтен төрлесен дә утыртырга тырышам. Теге Булдыра алам да шикелле. Үсәләр дә. Үсәләр дә. Алмаларым бар, карлыганнарым бар, үземә күрә бөтен нәрсәсе бар. Инде Аллага шөкер, энекәшем Илһам Шәрипов җырчы бит инде, ул да булыша бакчада. Бергә-бергә шулай итеп, матур иттереп җәйләрне үткәреп җибәрәбез. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Хәмдүнә апай, менә бүгенге көндә үзеңгә нинди теләгең бар? Җырчы буларак. Гомумән. Җырчы буларак та, кеше буларак та, хатын-кыз буларак та. Кеше буларак, бигрәк үземә сәламәтлек телим. Матур итеп, аякта йөреп, исән яшәп, сау-сәламәт яшәсәм ярар иде димен. Ә җырчы буларак бигрәк күп әле җырланмаган җырларым күп. Хәмдүнә апай, менә шушы теләкләрең тормышка ашсын. Без шушы теләктә калабыз. Барлык Безне тыңлап, карап утыручы Дөнья студиясе тыңлаучылары, тамашачылары исеменнән дә. Ходай кушса, әле синең ноя, январь аенда концертларың булачак. Алла Без әле бирсә. концертлар алдыннан кабат синең белән элемтәгә чыгырбыз. Кабат безнең Дөнья студиясенә караучылар белән элемтәгә керербез. Һәм без ул вакытта берәр лоторея да уйнатып алырбыз әле. Лотореяга, беләсезме, алдан ук әйтеп куям, концертыма. Чакыру булачак, Алла Чакыру, бирсә. әйе. Без менә декабрь айларында кабат сезнең белән очрашып, Сораулар биреп, тамашачының сорауларын җыеп алып, сезгә җиткерербез һәм иң матур, иң кызык сорау бирүчегә без, әлбәттә, бүләк тә әзерләп куярбыз. Ә без сезгә, Хәмдүнә апай, бүген килгәнегез өчен, безнең белән булганыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Исән-сау булыгыз, без сезне яратабыз. Үзегезгә зур рәхмәт әйтәсем килә, игътибар итеп чакырганыгыз өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле караучыларыбыз, Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның халык артисты, легендар җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева булды, ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.